Хәзерге заманның котлаулы демографик проблемаларын ничек хәл итергән? Вәзгыять белән якыннан танышу, фикер алышу, тәкъдимнәр кертү өчен Чаллыга Россия Федерациясе Дәүләт Думасының гаилә, хатын-кызлар һәм балалар мәсьәләләре комитеты әгъзасы Татьяна Ларионова килде. Ул игезәкләргә исем кушу вакыйгасында катнашты. Балалар туу темасын чагылдырган фотокүргәзмәне карады. Илдә демографик хәлне яхшырту буенча үз фикерләре белән уртаклашты. Планировали одного, но Бог сколько дал, так и столько воспитаем. Снежана һәм Михаил Сергеевлар үзләренең икеләтә бәхетләренә ышана алмый. Күптән түгел аларның игезәк кызлары туган. Кызлар тышкы яктан гына түгел, холыклары белән дә төрле диялар. Берсе тыныч, икенчесе көйсез. А так по именам, одну муж назвал, другую я. Хотела я двоим не выбрать, но не получилось. Муж уже назвал. Так что вот как-то так вышло. Велена и Ева. Исем кушу тантанасына ике гаилә чакырылган. Аларда игезәк балалар туган. Нәниләрнең беренче документларын Дәүләт Думасы депутаты Татьяна Ларионова тапшырды. Аның әйтүенчә, мондый чаралар яшь гаилә өчен бик мөһим. Такие церемонии, они сближают и родителей, правда, и близких людей, и придают значимость. Мондый тантаналар ата-аналарны, гаиләне бер-берсе белән якынайта. Бу табын янында чәй эчеп сөйләшеп утыру гына түгел, документларны тантаналы шартларда тапшыру, хисләрне уртаклашу, гомергә истә калырлык зур вакыйга. Татьяна Ларионова диләре Истринаның фотокүргәзмәсендә дә булды. Дәүләт Думасы депутаты эшләргә сокланып, күчмә галереяны оештырырга тәкъдим итте. Гомумән, мин бу күргәзмәне Чаллыда гына күрсәтеп калмыйча, чит төбәкләрдә дә оештырырга тәкъдим итәм. Аны әле Дәүләт Думасы диварларына куеп, депутатларга да күрсәтү теләге уянды. Бу фоторәсемнәр һәркемне дә уйландырырлык. Әлеге күргәзмә ярдәмендә бөтен Россия демография темасын күтәрергә мөмкин дип саный Дәүләт Думасы депутаты. Хәзер бу проблема илдә бик кискен тора. Чөнки яшьләр бала тудыруны соңрак вакытка кичерә. Бала тудыручылар да кими. Алия Галиуллина, Лилия Хабибжанова, Татарстан яңалыклары, Чаллы. Казанның Салмачы бистәсендә йөзләгән шәхси йорт сусыз калган. Җирле халык юл төзелеше алып барылу сәбәпле барлык эш торбаларга бәйле йөкләнеш артты дигән фикердә тора. Коммуникацияләр өчен кайсы оешманың җавап бирәчәге билгеле түгел. Проблема белән хәбәрчебез дә кызыксынды. Взял вот эту воду, профильтровал ее через плотный мешок. Яңгыр суын җыеп үзләре дә юына, үсемлекләргә дә сибәләр. Эшә торган суны кибетләрдән сатып алалар. Юрий Лихачев кына түгел, Салмачы бистәсендә 200 йорт сусыз калган. Гаҗәп хәл. 21 гасырда суга интегеп яшибез. Без Казанга Идел буе районына карыйбыз. Безне ничек тә булса эшә торган су белән тәэмин итәргә тиешләр бит. Проблеманың чыганагы итеп, торбаның җимерелүен атыйлар. Ул су башысы юлында урнашкан. В этом году производят строительные работы, укладывают асфальт. Быел төзелеш эшләре башкарыла. Асфальт җәйлә. Моңа исәпләнмәгән торбаларга йөкләнеш бераз арттырылды. Торбалар йөкләнешкә түзми. Әмма район хакимиятендә яшәүчеләрнең фаразларын кире кактылар. Тротуарны җәю эшләре ай ярымлык алып барылды. Торба үзе 2 метр тирәнлектә сузылды дип хәбәр иттеләр. Җирле халык су өчен кемнең җавап бирүен ачыклаган. Тик су шелтәрләре хуҗасыз, бер каяда баланста тормый. Моны Идел буе районы хакимиятендә дә растадылар. Су шелтәрләре чыннан да хуҗасыз. Алар водоканал предприятиесына карамый, шуңа ул җавап бирми. Монда яшәүчеләр аварияны үз хисапларына бетерергә тиеш. Бу очракта водоканал үз белгечләре бригадасын эшкә җәлеп итә ала. Тик район хакимияте тәкъдиме белән кайберәүләр ризалашмаган. Алар коммуналь шелтәрләрне карап тотуга, агымдагы чыгымнарны даими түлибез дип раслыйлар. Хәзер аларга 150 мең сумлык яңа хисап билгеләнгән. Бу кадәр акча җыелмаса, җирле халык һаман суга интегәчәк. Фанис Мөхәммәтов, Фируза Насирова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.